Татарстанның халық язучысы Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Әмирхан Еникинең тууына быел 115 ел тулды. Казан федераль университеты белән берлектә әзерләнгән сәхифәдә сез күренекле шәхес турында тулырак белә аларсыз. Татар гамин, татар яшәешен Тукай, Дәртмәнд, Жәлил, Еники, Гыйләҗев, Мәгдиевләрдән башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Әгәр Әмирхан Еники иҗаты булмаса, хәзерге әдәбиятның йөзе башка булыр иде. Хәзерге татар әдәбиятындагы үзгәрешләрне сугыш вакытында ук Әмирхан Еники прозасы башлап җибәрә. Тормышындагы төп гамәленә, язучылыкка мөнәсәбәтен әдип кыска итеп уйдырып сала. Язу намус эше. 2024 елда киң җәмәгатьчелек Татарстанның халык язучысы Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Әмирхан Еникинең 115 еллыгын билгеләп үтә. Әмирхан Нигъмәтҗан улы Еникеев, Әмирхан Еники, 1909 елның 2 мартында Башкортстанның Благовар районы Яңа Каргалы авылында сәүдәгәр гаиләсендә 10нчы бала булып дөньяга килә. 1925 елда гәзиттә басылган игълан буенча Казанга рәссамчылык, скульптура сәнгате һәм архитектура мастерскойларына укырга керә. Ләкин укуны ташларга туры килә. Әмирхан Еники китап кибетенә эшкә урнаша. Соңгы китап романында әдип китап кибетенә эләгүемә шат идем дип яза. Миңа калса, китап сәүдәсеннән дә яхшырак, мәдәнирәк бүтән сәүдә юк иде. Шушы яхшы урынга мине юнәлдергән кеше ул китапханә мөдире Фәтхи Бурнашның бер туган энесе Вафа Бурнаш дигән кеше иде. Казанга килгәч, Әмирхан Еники әдәбият җыелышларында катнаша башлый. Хади Такташ, Гадел Кутуй, Муса Жәлил, Гомәр Толымбай, Садри Жәләл, Төхфәт Чинекәй кебек яшь язучыларны күрә. Әдәби бәхәсләрне тыңлый, үзе дә язып карарга тели. 1926 елда Озын көй тыңлаганда исемле башкорт тормышыннан алынган беренче хикәясе безнең юл журналында басылып та чыга. Безнең юлда минем Озын көй тыңлаганда дигән беренче зәгыйфь кенә әйберем басылып чыкты. Әйбер зәгыйфь булса да, журнал үзе бик авторитетлы иде. Шул заманның бөтен мәшһүр язучылары аның битләрендә басыла иде. Менә мин дә шулар арасына кысылдым, дип искә ала әдип үзе Әмирхан Еники. Сугыш башлану хәбәрен Әмирхан Еники Оренбург тирәләрендә ишетә һәм Төньяк Көнбатыш фронтның резервта торучы гаскәрләре рәтенә килеп беләгә. Сугыш шартларында Әмирхан Еникинең бала, ана һәм кыз, бер генә сәгатькә, мәк чәчәге һәм башка нәсер хикәяләрен иҗат итә. Хикәяләремдә яшәү турында, тереклекнең үлемнән көчлерәк булуы турында язарга тырыштым, дип яза әдип истәлек язмаларында. Сугышның нәрсә икәнен әйтеп торасы юк инде. Ул шиклексез үлем, кан, үлем. Sonra böyle bir tane mesarupkıga da bundan da niteleri çalıştırıyorlar. Soğusunu. Lakin şu üzüldüksüz kan, ölüm başa mümkünse bir nerseni sizlerge duyarga mümkün idi. Bu da olsa kişinin yaşarga olan umtulaşı ümidi, aşaması, kıskası yaşau деген нәрсә ölümden güçlürek. Сугыштан соң язылган хикәяләрендә әдип 20нче йөзбашы татар язучыларының катлаулы, психологик фәлсәфи синтетизм стилен, модернизмга хас аң агышын, символлаштыруны, психологизм һәм психоанализны, хикәяләүдә лиризмны кайтара. Татар әдәбиятындагы үзгәрешләрнең милли нигезләргә кайтуның башлангычы шушында. 1956 елда Әмирхан Еники «Кем җырлады» исемле фәлсәфи хикәясен яза. Бу хикәя татар әдәбиятының милли яңарышка, милли нигезләргә кайтуы турында беренче хәбәр була. 1960 еллардан Еники иҗатында миллилек калку билгеләнә башлый. Һәм ул милләт яшәешендәге актуаль проблемаларны күтәрү төсен ала бара. Язучы әйтелмәгән васият, туган туфрак хикәяләрендә буыннар арасындагы рухи бәйләнешләр өзелү, тел югалу, йола гадәтләренең, гасырлардан килгән әхлакый кыйммәтләрнең онытылуы, туган җир кадерен, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр матурлыгын күрмәү кебек беренче карашка татарлар өчен әһәмиятле тоелган мәсьәләләрне гомум кешелек проблемалары дәрәҗәсенә гомумиләштерә.
1959 елда туган туфрак хикәясен, 1965 елда әйтелмәгән васыят хикәясен язып, Әмирхан Еники инде милли нигезләргә кайту юлына тамам аяк баскан татар әдәбиятына яңа буыннар арасында бәйләнешләр өзелү темасын алып керә. Әмирхан Еники үзе күргән, белгән шәхесләр турында, аларның тәрҗемәи хәленә, иҗатларына бәйле хәл вакыйгалар хакында күп яза. Габдулла Тукай, Галимҗан Ибраһимов, Гаяз Исхакый, Хади Такташ, Сәйфи Кудаш, Хәсән Туфан, Сәлих Сәйдәш кебек шәхесләр турында бик күп мәкаләләрендә олылап, кадерләп искә ала. Татар әдәбиятының иң якты йолдызларын ул һәр вакыт бөек Габдулла Тукай белән янәшә куя. 20-нче йөз әдәби-мәдәни барышындагы иң шәрәфле исемнәрне шул үлчәмгә сала. Публицистикасында үз заманында Әмирхан Еники беренчеләрдән булып әдәбият мәйданына Гаяз Исхакый исемен кайтару мәсьәләсен күтәрә. Габдулла Тукайга багышлап 5 истәлек, 7 шигырь язган Сәгыйд Сүнчәләйне кыю рәвештә яклап чыга. Татар җәмәгатьчелегенә Сәгыйд Сүнчәләй Төхфәт-Шинекәй җыентыкларын туплап тәкъдим итә. Үзенең иҗат бурычын һәр яклап уйлап төшенгән хезмәтендә яшәвенең мәгънәсен тапкан артистка Нәгыймә Таҗдарова исемен сугыш вакытында ук халыкка таныта. Әмирхан Еники татар әдәбиятын милли нигезләргә кайтарган әдип, милли нигезләргә янәдән барган әдип һәм үткен телле публицист. Үз заманында ул Габдулла Тукай, Галимҗан Ибраһимов, Гаяз Исхакый исемнәрен яклап чыккан кыю публицист буларак та таныла. Һәм Әмирхан Еникинең мондый сүзләре бар. Мин борынгы язучыларны күргән кеше. Аларның килеш-килбәтләре, үзен тотышлары, сөйләм әдәпләре бөтенләй икенче төрле иде. Күрәсең, әдип шушы чор рухын 20-нче йөзнең икенче яртысына да кайтару теләге, нияте белән янгандыр. Әмирхан Еники 2000 елның 16 февралендә Казанда вафат була.